12 июнь Россия күні. Бүгін елебіз дүния көлем аренада нинди урын алып тұрады. Илнің саясатын білгілеуде Татарстанның ролі зурма. Эфирда тойны нұқта тапшыруы студияда Алмаз Ғафиятов исәмсіз. Қайырлы кеш, мұхтарам қонақлар. 12 июньчинанда Россия күні һәм қағидаларны барығызда білем. Келішмәсәңіз қызылға басасыз, келішсәңіз яшілге һәм оқ нейтралитет белгісі. Рима ханым, менә бу бәйрәм халық үшін нинди әһәмиятке ие икән һәм безнең ил үшін нинди әһәмиятке ие? Мөмкин булса, мен бу бәйрәмнең тарихына карата берничә сүз әйтеп китер идем. 1990 елның 12 июнендә Россия дәүләт суверенитеты турында декларация кабул итте. Һәм 92 елдан башлап инде моны бәйрәм итә башладылар Россиядә. Ләкин, дөресен әйтик, без аны башта бәйрәм итеп кабул итмәдек. Россиядә бик катлаулы процесслар барадыр. Һәм президент Ельцин буның белән инде канәгать булмады ахырсы. Татарстанга карата гына түгел, башка регионнарда да. Хәтта кешеләр моның бәйрәм икәнен онытып эшкә килгән очракларда булган. Аннары инде 94 елда анарга дәүләт бәйрәме статусы бирделәр, 98дә Россия көне дип билгеләделәр. Бүгенге шартларда катлаулы вазгыять булганда без башкача карыйбыз бүген бу бәйрәмгә. Ул шундый патриотик сыйфатлар ала җыя үзенә һәм ул гражданлык татулыгы бәйрәме итеп кабул ителә. Менә минем өчен, мәсәлән, ул безнең көчле халкын саклый ала торган, үз мәнфәгатьләрен саклый ала торган көчле ил бәйрәме итеп кабул итәм мин аны. Һәм безнең Россиянең ички сәясәте турында инде еш сөйләшәбез. Шул исәптән Татарстан белән бәйле мөнәсәбәтләрне дә тапшыруда еш күтәрдек. Инде Сәфәндә Россиянең тышкы сәясәте кем билгели икән? Ничегрәк үзгәрде ул еллар саен һәм хәзер без менә ниндирәк позициядә торабыз икән? Татар кешесе өчен тышкы сәясәттә, эчке сәясәттә бер. Ни өчен дигәндә, татар бөтен дөньяда яши. Ул яшәмәгән ил юк диярлек. Шуның өчен татар язмышы, ул дөнья язмышы. Ул Россия язмышы гына түгел, әлбәттә уртасында Россия, анда шиктә юк. Чөнки татарлар һәр вакыт Россиянең бөтенлеген, ләм аның демократик юлга басуын яклап килгән халык. Шунлыктан без әйтәбез, әйе, татар өчен менә бу 12-се шулай ук бәйрәм. Ни өчен? Россия декларация кабул итте. Безгә юл ачылды. Безнең декларациябызны кабул иттек. Һәм ул декларация башкаларныкыннан аерылып тора. Димәк, монда бит әле без хәзерге ситуациягә дә бәя биргәндә, Руслан, без инде әлбәттә мәгълүматны бер төрле җиткерергә мөмкиннәр, чит илләр бөтенләй башка кабул итәргә мөмкин. Монда күреп торабыз бит инде, барыбер кайсыдыр илләр белән дуслык бара, кайсыдыр илләр белән бик үк дус мөнәсәбәттә түгел. Чыннан да бүген менә бу вазгыять безнең илдә дип әйтик, һәм илдән тыш дөрес һәм мәгънәле җиткереләме синеңчә? Дөресен әйткәндә, дөнья катлаулы нәрсә. Шуңа күрә бүгенге менә хәзерге көннән карасаң, ул процесс бер төрле күренә. Тарихчылар аны икенче төрле күрергә мөмкин. Тышкы сәясәт белән шөгыльләнүче махсус экспертлар икенче карарга мөмкин. Әлбәттә, Русиядә үзе бик катлаулы, менә Рим ханым әйтте, чыннан да ул катлаулы процессларны үз эченә ала. Демократик процессларны 90-нчы елларда ул бер Россиядә, 2000-нче елларда ул бер икенче Россиядә, хәзер ул икенче, өченче Россия, шуңа күрә ул берничә Россия дөресен әйткәндә. Ягъни аның теге тышкы шикләре бер, но эчтәлеге, аның халкы, аның үзенең ичке сәясәте башка. Шуңа күрә бу бәйрәм безнең өчен, минем өчен дә бәйрәм, чөнки ул яңа Русиянең барлыкка килү, демократик Русиянең барлыкка килүе. Чыннан да менә Индус Ризак Шәрис әйтте башта, Ельцин ул декларацияны кабул итте, аннан Татарстан 30 августта кабул итте. Ул ягъни ул теге бәйсезлек дигән сүз генә түгел, ул җаваплылыкны алу дигән мәгънәдә. Чөнки без Татарстан кичкенә булса да бөтен ил өчен җаваплылыкны алды чыннан да. Һәм инде теге тышкы партнерлар белән Путин әйтмешли мөнәсәбәтләр катлаулы булырга мөмкин. Шул Төркия белән карыйсың, шулай ниндер каршылыклы, ну бер яктан лидерлар үзләрен хөрмәт итә. Шуңа күрә без шундый Кытайлар әйтмешли, реформалар чорында яшәү Аллах язмасын дип әйтәләр. Менә без шул чорда яшибез, кызганычка каршы, ничекме? Ләкин соң вакытта бит әле менә син әйтеп киттең, монда чыннан да күп төрле фикерләр яңгырый дип. Россия президенты Владимир Путин да кызыклы гына фикерләр яңгыратты. Шуларның берсен сезнең белән бергә карап китик әле. Монда ул әйтә:
Россияга карата дустана булмаган мөнәсәбәтләр тукталмый ул. Кайбер илләрдә Россияны төрле сәбәпләр аркасында күп очракта сәбәпсез элеп алырга гына торалар ди ул. Яңа спорт төре кем катырак кычкыра дигән. Рафик әфәнде, менә шуннан да бу сүзләрдә ниндирәк фикер салынган? Һәм бу тулайым инде илдәге сәясәтне күрсәтә торган фикер түгелме? Мында Руслан ул хакта әйтте инде, чыннан да дөнья бүгенге көндә бик нык үзгәрә. Һәм шуңа күрә инде зур дәүләтләрнең стратегик максатлары үзгәрә. Америка Кушма Штатлары булсын, Европа үзенең урынын табырга омтыла менә шушы халыкара мөнәсәбәтләрдә. Һәм шуңа күрә Россиягә да үзенең урынын табып калу бик мөһим бүген. Һәм инде әгәр дә менә инде без салкын сугыш чоры булса да Америка Кушма Штатлары белән мөнәсәбәт ул шактый тигез бара иде, капма-каршы туры булса да, ләкин бүген бик нык үзгәрә, чыннан да мөнәсәбәтләр дә. Һәм биредә менә Россия президентының сүзе белән килешергә мөмкин инде, чөнки ул мөнәсәбәтләрдә гаян инде эмоциялар да беренче планга чыгадыр, чөнки күп җитәкчеләр, илнең җитәкчеләре бу шартларда үзләрен ничек тотарга да белмиләр, ул мөнәсәбәтләрне ничек оештырырга да белмиләр. Һәм шуңа күрә менә бит тышкы сәясәт ул иң беренче чиратта менә шушы гомуми бер стратегик караштан чыгып курылырга тиеш. Бүгенге дөньяда ул юк. Һәм шуңа күрә менә бу мөнәсәбәтләрдә истерия чыннан да бик күп ул беренче планга чыга башлады. Һәм әлбәттә ул бик куркыныч күренеш. Һәм Америка Кушма Штатлары турында әйтә башлаганбыз икән, тагын бер фикер бар. Америка Кушма Штатлары каршы санкцияларны без кирттекме әллә ди ул. Санкциялар кертүне Америка Кушма Штатлары башлады һәм дәвам итә. Һәр сәбәп буенча һәм гомумән сәбәпсез дә Россия булган өчен, әмма Россия булды һәм булачак та. Моның белән килешергә туры киләчәк. Менә Руслан да әйтеп китте, фикерәе бар эчке сәясәт, бар тышкы сәясәт. Һәм Рим ханым, монда менә кайсы илләр белән безнең мөнәсәбәтләр дип әйтегән көйләнеп бетмәгән, кемнәр белән дуслык бар, менә кемнәр белән сүргә кирәк һәм сәяси яктан мәсәлән ил эчендә бер төрле булса, тышкы якта менә безнең өчен уңайлы моментлар да бар бит монда күп. Әлбәттә, уңайлы моментлар бар, ләкин мин шунысын да әйтеп китәсем килә башта. Россия 16 чит ил белән, чит дәүләт белән чиктәш. Һәм аларның менә чикләренә күз салсак, безнең чикләргә күз салсак, һәрбер илдә, һәрбер төрле нукталарда ниндидер низак чыгару сәясәте алып барды, шул ук АКШ, шул ук башка илләр. Прибалтикага күз салыйк. Алардан да чынлап та истерия бүгенге көндә. Әле менә күптән түгел генә Эстонияның премьер-министры ярый әле безнең шундый көчле дусларыбыз бар. Алар булмаса Россия безне оккупацияләр, әллә кайчан оккупацияләгән булыр иде инде диләр. Һәм кызганычка каршы Көнбатыш экспертлары да 3-нче дөнья сугышы башланса, бөтен дөнья сугышы башланса, ул Прибалтикадан башлана дип әйтәләр. Польша, аннары дуслар инде, аннары Белоруссия, но анда да тыныч түгел бит. Анда менә бутыйлар һаман низак чыгаралар. Украина, менә шулай төшеп китик, Кавказ, Карабах, Нагорный Карабах, кичкенә генә Нагорный Карабах, дөньяви мәктәптә кемне кызыксындырасың ул? Әрмән белән Азәрбайҗанның мөнәсәбәтләре мисың анда төп каршылыгы. Юк бит. Кавказга узасы килә, башка илләрнең туры коридор итеп, Иранны изоляциягә калдырасы килә. Менә шундый мин әйтеп китер идем, беләсезме, сәясәттә душманнар, мәңгелек душманнар да юк диләр, мәңгелек дуслар да юк диләр. Бары тик мәнфәгатьләр генә мәңгелек дигән фикер бар. Аны Англиянең премьер-министры 19-нчы гасырларда кайчандыр әйткән. Менә бүген чынлап та без кем беләндер дус булсак, ул дуслыкны сакларга кирәк. Кем беләндер бик дус булмасак, барыбер дә ничектер менә Килергә кирәк. Менә мин бәлки хатын-кыз логикасы белән файдаланып әйтермен инде. Менә шул ук Төркия белән, без бит алар белән, төрекләр белән, бигрәк тә татарстанлылар, бик якын тарихыбыз, якын тамырларыбыз бар, динебез, телебез дигәндәй. Алар Крымга кара, башка фикердә, капма каршы башка фикердә Россия белән, шул ук Нагорный Карабахка башка фикердә. Ләкин бит менә гаиләдә дә, нитеп караганда, гел менә күз чыгып, начар җирләрен генә карап эзләп торсаң, андый гаилә яши алмаячак. Менә миңа калса, сәясәттә дә һәм дипломатиядә дә менә нинди генә бер кичкенә генә уртак тел
таяну ноктасы табырлык булсак, аны файдаланырга кирәк. Яхшы булыр. Һәм тарихта да бу мисаллар бар. Инде Сафан чыннан да менә ниндер кискен, менә бу Рима ханым әйткәнчә инде шундый җитди ниндер сугышларга кадәр барып җитмәс өчен безгә дус булырга кирәкме, аерым торырга кирәкме, әллә инде шул ук менә бу ниндидер каршылык сәясәтен алып барыргамы? Менә монда Путинның әйткән сүзләре белән килешмичә булмый. Ни өчен дигәндә, татар кешесен һәр вакыт Россиянең язмышы кайыртып килгән. Һәр вакытта да. Менә тактар заманында ничек яза? Маяклы юллардан юлчы бара. Салам белән иргән санасын. Юлчы кая була яшыгасың? Нинди хәбәр алып барасың? Эх, Шемберлинның сатый манасын тупка тоткан Мәккә кыласын. Бүген Россияны тупка тотмыйлар менә. Менә бу санкциялар кертү әллә тупка тоту түгел. Әлбәттә, татар кешесе моңа берничә җавапсыз кала алмый. Аның җавабы бар, һәммә җирдә дә. Инде әйткәнемчә, ул яшәмәгән ил юк диярлек. Хәтта менә Афганистанны күптән түгел генә менә татар проблемасы турында сүз күпте. Күпме татар яши, ансан әһәмиятле түгел. Бер саннар китерелә, икенче саннар эш анда түгел, эш анда татар факторы. Менә шушы илдә дә Россияны яклый торган татар факторы бар. Татар факторы гомумән кайсы илдә генә булмасын, кем ничек кабул итмәсен, ул Россияны яклау. Ни өчен дигәндә, Татарстан ул Россия. Россияның ул иң бүгенге көне алдынгы субъекты республика. Моның турында әле алга сөйләшербез, әмма Россияның алды нәрсәләр көтә? Бу хакта рекламадан соң. Татарстан Яңа гасыр телеканалында Таяны ноктасы тапшыру 12 июнь Россия көненә багышланган тапшыруны дәвам иттерәбез. Һәм кызыклы гына монда фикерләр яңгырады инде. Менә Индус абый да дөрес әйтте, барыбер Татарстанны без телебезме теләмбезме, Россия белән бәйлибез. Рафил афәнд, менә Татарстанның уңышлары дип әйтик. Һәм Татарстан бит инде барыбер ул әле илдән аермалы буларак та шул ук чит ил инвесторлары белән дә күп эшли. Чит ил белән барыбер мөнәсәбәтләр бар. Һәм телебезме теләбезме, тышкы сәясәт ул барыбер менә Индус абый әйткәнчә турыдан-туры безгә бәйле. Һәм менә бу очракта Татарстанның роле нинди икән ил күләм дәрәҗәдә? Һәм башка регионнар моңа ничегрәк карый икән? Шуннан да Татарстанның роле бүген зур дип әйтергә була. Ул электә шулай булган инде татар факторы, татарга тылмаш кирәкми дигән сүз, татарларны тышкы сәясәтне бигрәк тә мөселман илләре белән урнаштыруда файдаланганнар. Һәм бүген дә менә Татарстан президенты җитәкләгән Россия ислам дөньясы, ул стратегик группа бар. Уларны җитәкли һәм аның төп максаты бигрәк тә мөселман илләрендәге зур сәясәтчеләрне җыеп, менә Россиянең мөселман илләренә карата мөнәсәбәтне аныклау, инде стратегик күзаллауны бар яктан карау. Һәм шуңа күрә дә менә Казан саммит безнең уза, Казан саммит кысаларында бик күбрәк инде икътисади проблемалар карала. Монда инде банк, мөселман банк системасы, башка инде мөнәсәбәтләр буенча бик күп сөйләшүләр алып барыла. Һәм бүгенге көндә гомумән Россиянең бөтен төбәкләре дә Татарстанны бигрәк тә менә мөселман дөньясына бер капка, чыгучы капка буларак карыйлар һәм аны таныйлар дип әйтер идем мин. Һәм шул уңайдан да әле менә монда башка илләр белән инде уңай мөнәсәбәт тудырырга кирәктер. Руслан, икътисади яктан менә бу санкциялар дип әйтәбез, төрле чикләүләр, илләр арасындагы мөнәсәбәт, алар шундый җитди йогынты ясыймы Россия икътисадына? Ну, әлбәттә, чөнки дөнья бит ул глобаль хәзерге вакытта. 90 елда күренекле Америка фәлсәфәсече, сәясәт белгече Фрэнсис Фукуяма тарихның ахыры дигән китап чыгарган. Ул сүзләр язган, менә либераль демократия үзенең очына килеп җитте. Шуннан соң менә тарих бетә, Гегель тарафыннан. Күрәсең юк икән, глобаль дөнья үзенең ул тыкрык икәнен күрсәтте. Ни өчен? Чөнки мәсәлән, менә без татарлар буларак бу әйберләр белән риза түгелбез. Глобализация. Чөнки глобализация булырга тиеш, әлбәттә, инде идеялар белән аралашу, икътисади яктан, шул вакытта үзебезнең мәсәлән милли мәнфәгатьләребезне, безнең рухи кыйммәтләребезне саклап калу безнең өчен зарури әйбер. Шуңа күрә бу Русия бит инде ул айрым цивилизация, чыннан да
Аны Путин да беренче тапкыр әйтте. Аның үзенең үзенчәлеге бар, татарның, Кавказ халыкларының. Шуңа күрә аларын саклап калу безнең өчен иң әһәмиятле әйберләрнең берсе. Шул вакытта дөнья системасының әлбәттә механизмнары бар. Безгә йогынты ясарга, ничек зыян китергә, шул икътисад ягыннан, мәсәлән, икътисад, технология булсынмы, чөнки күп кенә технологиялар сер түгел көнбатыш илләрдә. Шул вакытта, мәсәлән, Кытай артыбызда хәзер аждаха булып тора, күтәрелә. Без аны кызганычка каршы игътибар итмибез. Шул вакытта без аны һәр даим әйтәбез. Татарлар шул вакыттан төркиләр, ул вакытта 2000 элек тә Хунну империясы вакытында Кытайны тоткарлаган. Хәзер дә без бу дивар буларак тора алабыз. Чөнки Кытай күрәсең ул үсә, агрессив рәвештә үсә. Һәр без тарихтан беләбез, күпчелек тарихчылар, империя үскән сайын ул ашарга, ул нәрсәдер тәэмин итәргә тиеш. Күрәсең, Русия алар өчен иң җайлы бәлки җирлек. Ни өчен дигәндә, чөнки безнең күп кенә ресурслар бар. Ул урман дисең, нефть, газ дисең, һәм башка. Без шул вакытта, мәсәлән, көнбатыш белән сугышабыз, әле бит көнчыгышта да безнең фронт бар. Шуңа күрә татарларга гомумән менә татар факторы, Татарстан факторы монда үзәктә булырга тиеш. Һәм бу очракта күбесе әле эләктереп тә калырга җыенмый микән? Һәм Владимир Путин да шундыйрак фикер яңгырады. Тагын берсен әле тыңлап үтик әле. Ул әйтә, бөтенесе безне тешләп алырга гына тора ди. Әмма алар белеп торсын. Безне тешләргә теләүчеләрнең тешләрен куярбыз, тешли алмаслык итеп дигән. Менә шундый хәтта кискен җөмләләрдә әйтергә туры килә Владимир Путинга. Монда чыннан да, монда бит әле икътисад сәясәт дибез. Ләкин Рима ханым, сез инде килешерсез бу фикер белән, мәгълүмат ягыннан да бит әле төрле илләргә йогынты ясап була, анда сәясәтен билгеләргә була. Мәсәлән, бер якта бер төрле мәгълүмат җиткерәләр, икенче якта бөтенләй башка. Менә Россиянең шулык сәясәтен билгеләүдә бездә ниндирәк мәгълүмат бар һәм чит илләрнең мөнәсәбәте безгә карата ниндирәк икән? Кызганычка каршы, халкыбызның аңы белән аңын эшкәртү бик көчле бара. Социаль челтәрләрдә дә дип әйтим инде, чит илләрнең масса күләм мәгълүмат чаралары ашада. Һәм Россия үзен пишмакка куып кертте, ул мөнәсәбәтләрен бар илләр, күп илләр белән бозды, үзе генә кала, изоляция дигән фикерләр һәм Путинга каршы бик күп акциялар булды бит инде. Әлбәттә, каршы торырга кирәк. Мин шунысын, һәм безнең масса күләм мәгълүмат чаралары каршы тора алалар моңа. Һәм чит ил эшләре буенча министрлыкта аларда бик каты эшлиләр, дипломатия бик көчле эшли безнең. Менә аларның бу тырышулары ниндидер нәтиҗәгә китерәме, юкмы? Бөтен Россия җәмәгатьчелек фикерен өйрәнү үзәге ФЦИОМ күптән түгел менә майдагы аларның тикшерүләрен караган идем. Сораштырылган 62 кешеләрнең 62% Россиянең халыкара урынын бик уңай билгели һәм сәясәтен уңай билгели. Һәм шул нидән инде әйтеп узалар, Путинның абруе бер нәрсәгә карамастан, нинди пычрага туганага, башка нинди акцияларга карамастан Путинның абруен әйтәләр, илебезнең хәрби көчен әйтеп китәләр, әлбәттә, чөнки бу өлкәдә бик каты эшләде. Россия һәм президенты, Россиянең президенты һәм дипломатияның көчен әйтәләр. Әлбәттә, безнең журналистларга сак булырга кирәк һәм белемле булырга кирәк. Менә беренче чиратта мин шуны әйтеп китердем. Үзем инде журналист буларак белем җитми, менә фикер йөртү җитми. Кебек миңа менә бүген журналистларга белемле булу бер, әле бит мәгълүматны махсус ничектер теге ясалма рәвештә җиткерү, аңлары да бар бит әле ул. Монда бәлки әле ул мәсьәләгә дә тукталырга кирәктер. Индус әфәнде, димәк, әгәр дә киләчәкне күз аллыйбыз икән, менә тарихка күз салып, алга таба сезнең фикерегезчә, илебезне, Россияны шул тышкы сәясәт ягында нәрсәләр көтә икән? Нәрсәгә өметләнергә? Менә Путинның әйткән сүзләре безне барсы да тешләргә тырышалар. Күбесе бигрәк тә АКШ. Һәм шуннан килә күп явызлык Россиягә карата. Ләкин дустана илләрдә бар. Шулык Европада, әйтик, Германия, ФРГ, Меркель бит Украинада Днепропетровскийның университетын бетергән кеше. Камил рәвештә белә ул бу халыкның нинди яшәештә икәнен һәм мөнәсәбәтләренең нинди булырга тиешлеген яхшы белә. Шуның өчен
нинди генә авырлыклар белән булмасын, ул Россия белән аңлашып яшәү юлында. Менә аларның күптән түгел Путин белән очрашу вакытында алар әлбәттә икесе дә русча сөйләшә алган булыр иде, ләкин немецчә сөйләшәләр. Чөнки Путин немецтен яхшы белә. Менә шушындый илләр, Төркия, без махсус мөнәсәбәттә әлбәттә. Каршылыклар юк түгел. Һәммә ил белән нинди дә булса каршылыклар бар. Андый булмаган бөтенләй каршылыксыз илләр юк. Ләкин күпчелек үзенең эшләре белән безнең якта тора торган илләр шулай юк түгел, алар бар. Менә шундыктан мин әйтә алам, менә дошманнар әлбәттә күп бүгенге Россияның. Хәтта менә бу кичкенә генә славян илләре дә, Чехия, Словакия, Болгария. Польшаны әйтеп торасызлар инде. Алар инде biz инде уйлаугызча бергә булырга тиеш иде Россия белән. Ләкин бүгенге көндә алар дошманы мөнәсәбәттә. Нишләргә кирәк? Әлбәттә, һич шиксез аларны үзебезнең юлга күндерү кирәк. Авырмы, җиңелме, ансы икенче мәсьәлә. Менә шушы дөньяда дусларыңны эзләү, аларны табу һәм шуның белән Россиянең үзенең мөмкинлеген арттыру ул бүгенге сәясәтнең иң зур өлеше. Һәм шулай була күрсен дә, ләкин безнең илнең тагын бер үзенчәлеге бар бит әле. Бездә һәркем инде сәясәтне белә дип уйлый үзен. Менә Рафик әфәнде, сез ничек уйлыйсыз? Кешеләр сәясәтне шулай тирәнтен белергә тиешме? Мәсәлән, бит инде шул ук масс-күләм мәгълүмат чаралары аша да бер төрле мәгълүмат җиткерәләр дип әйттек. Интернетта бөтенләй башка, яшьләр арасында бер төрле фикер яши. Менә сезнең фикерегезчә, бөтенесе тирәнтен менә шуңа кереп, аңлап һәм әлеге ситуациядан хәбәрдар булып торырга тиешме? Әлбәттә, сәясәтне аны берничек тә белеп булмый инде, чөнки менә Рима ханым әйтте инде, ул мәнфәгать, мәнфәгать ул дәүләт мәнфәгатьләре, һәм шуңа күрә инде һәрбер шәхсән кеше ул дәүләт мәнфәгатьләреннән чыгып, сәясәтнең асылына төшенеп җитә алмый. Һәм шуңа күрә дә әлбәттә без сәясәт хакында хәбәрдар булырга тиешбез. Шуңа күрә дә безнең матбугат чаралары, интернет селтәрләре бу юнәлештә эшне актив алып барырга тиеш, чөнки менә сүз булды бит инде бүген безнең Россия хакында да гомумән бик күп тискәре бер сөйләүче матбугат чаралары да бар, чит илдән дә. Шуңа күрә бүгенге көндә adi халык объектив булыр, объективлыкка якын мәгълүмат белсен өчен күбрәк безнең менә матбугат чараларын актив эшләргә кирәк әлбәттә бүген. Һәм барысы да дип әйтик инде көтә безнең Владимир Путинның Байден белән очрашуын. Руслан, син нәрсә көтәсең? Нәрсәләр үзгәрер алачак? Һәм нинди мәсьәләләр хәл ителергә тиеш әле бу тошта? Ул теге 70-нче елларда булган хәл, менә Лоистагы безнең экспертлар ансын хәтерлидер, ул рус телендә разрядка дигән бер төшенчә бар. Разрядканы көтәбез дөресен әйткәндә, чөнки сугыш әйтәләр бит инде зәгыйф дуслык яхшы сугыштан яхшырак дигән ни бар, әйтем бар. Шуңа күрә без дуснама булырга тиешбез. Хәтта ниндер теге каршылыклы әйберләр булса да, аларны бәлки читкә тәреп ниндер теге хезмәттәшлек нукталарын тотарга, эзләргә кирәк. Чөнки әйтәм бит инде, дөнья глобаль, теге без авторки буларак, КНДР буларак, дөнья Корея буларак яши алмыйбыз кызганычка каршы. Без зур ил, ул безнең юнәлештә түгел. Без һәрничек ниндидер дус нәмә юлын, юнәлешен эзләргә тиеш һәм бу юнәлештә эшләргә тиешбез. Минемчә, һәм мин ышанам, бу Женевада булырга тиеш менә бу очрашу вакытында аның нәтиҗәсе буларак бәлки ниндидер теге дус килешүләр дә булыр. Оптимистик инде вариантка ышанабыз. Рима ханым, нәтиҗә ясап әйтсәк, менә сезгә соңгы сүзне бирмәкче идем. Россиянең, димәк, тышкы сәясәтен билгеләүдә нәрсә таянуын тасы булырга тиеш? Ну, тагын шул фикеремә кайтып тагын бер тапкыр ассызыклап әйтеп китәсем килә. Халыкара сәясәттә төп мәсьәлә булып икътисади мәсьәләләр тора. Әлбәттә. Барысы да менә Россия безнең инде безгә дус булмаган илләрнең фикере Россия көчле булырга тиеш түгел. Россиянең бик күп минераль ресурслары бар, су ресурслары, табигать ресурслары бар. Ерак Көнчыгышта, Сибир җирләрендә бөтенләй кешеләр яшәмәгән зур-зур, гаять зур җирләр бар. Алар кызыксындыра әлбәттә барысында. Ләкин безгә бердәм булырга кирәк, әлбәттә, сак булырга кирәк.
һәм менә шул money talks диләр американнар. Все решают деньги. Барысында акча хәл итә. Алар нинди генә мөнәсәбәттә булмасын буларга безгә карата. Аларның барыбер дә менә шул икътисади кызыксынулары бар. Без шуны аңлап яшәргә тиеш. Һәм илләр белән элемтәләр, багланышлар төзегәндә менә шул фикердән чыгарга тиеш. Менә шул таяну нуктасы булырга Бик дөрес ныгысын иде бу элемтәләр иң мөһиме. Димәк, 12 июнь бәйрәм Россия көне иң мөһиме илебез тарихына һәм киләчәгенә битараф булмасак иде дигән теләктә сау булашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.